Азиздин kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Yerden Milli İslam Hayriye Fondu'nun biz indi bir küp güzel işlerin manarşı bile idik. Mine april başından şu fond kabat, big motor, iyilikli işe tutundu. Bu mine invalidler, yaşarga ornu bulmagan kişiler, muhtaçlarga bu yüzüzünü izolasyonu vakitinde Ушқа ризықлар, дарулар, ашаулар тарату бойынша бик көркем, бик матур эш алып бара. Бүгінгі күндә бу мәсьәлә бигрәк тә актуаль. Инде бөтен кешеләр Казанга барып, андый кешеләргә ярдәм дә итә алмый. Шуңа күрә мөмкинлеге булган һәркем шушы акциягә кушылып, шушы фонд кешеләренә үзенең көченнән килгән кадәр ярдәм итсә дә бик әйбәт булыр иде. Allah Teala менә кешеләрне тигез генә итмәгән. Берәүләр бай була, берәүләр ярлы була, берәүләр урын өстендә ята, берәүләр инвалид була. Менә сау сәламәт булган, матди яктан мөмкинне булган кешеләргә мохтаҗлар, урын өстендә ятучылар, авыруларга ярдәм итү безнең бурыч. Менә хәзер инде Алла бирсә, Рамазан ае да башлана. Без инде үзебезнең зәкатларыбызны, фатырларыбызны да шушы максаттан файдаланып, шушы эш белән шөгыльләнүчеләргә тапшырсак та бик күркәм була. Һәм инде менә бу акциянең тагын бер ягы бар. Ул кешеләрнең монда милләтенә, диненә карамастан, аларның мохтаҗ, авыру булганнарына карап ярдәм итәләр. Бу безнең ислам динебезне матур иттереп күрсәтү һәм ислам динебез буенча зур дәгъват та булып тора.